Сәлем дуслар, мин Айзилия буламын. Мин Байбулат булам. Без бүген Байбулат белән татар җырларының рифмаларын дөрес итеп танырга өйрәнәчәкбез. Төгәлрәгә тырышачакбыз. Шулай итеп, башлыйбыз. Киттек! Шалушылар булмасын, үкенечләр борчып тормасын. Синҗебе неш кирәк булып, Сөйебе неш кирәк булып, калын аягына күрмәсен. Беләсеңме? Белмим. Син беләсеңме? Белмим, юк инде. Хәзер уйларга кирәк. Җипләр турында сөйләдеңме? Күрмәсен диде. Нишкәрнең капма каршы калынай бит инде шуңа күрә. Нишкәрсен, нишкәрсен ул нәрсә? Үзләр генә күрмәсен дип уйлыйм. Нишкәрсен үзләр күрмәсен. Әйдә, син әйтәсең үзләр күрмәсен, мин әйтәм калыная күрмәсен. Давай. Эзелмәсен кинәт тартылып. Мин якынрагым. Мин якынрагым. Хорошо, 5-кә 1 булды, уже нормально. Карашым, уяр шактысы, сөю алып килгән ахрысы. Син бит минем бердән-бер генә. Синнән башка дөньям юк сыман. Юк, ахрысы сүзенә дип уйлыйм мин. Хәзер. Ахрысы? Чөнки ахрысы иде аңа туры килә торган. Хәзер ахрысы. Мин нәрсә үземне әйткән оныттым син монда уйлый торган. Әйдә искә төшер. Синнән башка дөньям юк сыман. Син шулай дип уйлыйсың? Мин шулай дип уйлыйм. Һәм мин уйлыйм. Һәм бу дөрес җавап. Хәзер ахрысы. Ахрысы. Харысы. Ахрысының рифмасын эзлисеңме син? Син мине сагынасыңмы дип уйлыйм мин. Син мине сагынасың? О, 1-2-3 рифм белән мин дусың. Ахрысы сагынасыңмы? Ну, шаган инде сезгә. Кем беләм, бәлкем шулай. Әйе, тыңлыйбыз. Сөю хисләренә тиргенә. Без белмибез моның рифмаларын, юк. Яши торгач туган кайылар, миндә киленле булдым. Курчак кебек матур кызга. Bir zaman гашык булдым точно. Точно. 100%. Менә аның алдыннан нәрсә? Бер кызга бер заман гашык булдыммы? Bir көнне гашык булдыммы? Кинәттән гашык булдыммы? Менә син ничә уйлыйсың? Дим ясарга ашыктым дип уйлыйм. Тыңлыйм. Син бигрәк тиз барасың. Бу гашык булуга һәмдә уже тәкъдим ясарга ашык. Мен кызлар шундый инде. Ашыгалар һаман. Өйләнде минем улым. Улым! Улым, кайдасың син? Точно үтенде күн килен. Килен булгач инде. Улым. Монда икебез дә ерак булдымы? Вообще икебез дә ерак булды. Ерак булдымы? Но синеке якынрак, син чөнки тәкъдим ясансың килен бар. Эшләремне мактап килен миңа рәхмәт белдерә. Күзгә алдында бизәнеп. Миңа рәхмәт белдерә. Күзгә алдында бизәнеп. Ничек менә киленнәр ничек күзгә алдында бизәнеп. Миңа ничек торган диләс кирәк. Җаннарымны биздерә. Бик сәер бу вариант. Хәзер. Ну син җайлап кынага башка теге. Карана әкрен генә дип уйлыйм. Карана әкрен генә җибәрә. Әзәк сөйләп көлдерә. Әзәк сөйләп көлдерә икән бит о. Та көлдерә. Әйе. Рәхмәт. Әкрен Елмаеп көлеп кенә янсы. Ярар, әйдә. Уллары эшкә ятмагач күпме гафу ителгән. Шунда миңа саулык теләп. Күпме матур сүзләр әйтелгән. Шунда миңа саулык теләп. Истәйме? Әйе, шунда миңа саулык теләп, шәйләр ясап китерә. Шулай дип уйлыйсың? Наверное. Юк, уйлам, дөрес түгел. Дөресме? Әйе, тикшерик. Убе бала битемнән. Вот это поворот. Вот это поворот. Модалы кием тиктереп килен мине йөдәтә. Элек белмәгән эшләрне. Элек Белмәгән эшләрне. Ул хәтта миңа өйрәтә. Өйрәтә дип уйлыйм инде. Элек белмәгән эшләрне үзе миңа өйрәтә. Чата шулайрак инде. Бәлкем барысында ул өлгертә. Бәлкем шулай да. Өйрәтә, әйдә, вариант. Варианты, 3 вариант бар. Үзе миңа өйрәтә, беренчесе. Барысында өлгертә. Әйе. Беттин инде. Үзе эшләп бетерә. Үзе эшләп бетерә. Әйе, әйдә.
Тыңлайбы? Әле һаман өйрәтә. Монсы, билгеле инде. Мастер жырлар буенча. Керләрен юамак артып бик авырса да билем. Кыз чакларын искә алып Йөрмә аптырап килен. Ага. Килен дип бетә дип уйлыйм янда. Шулай дип беләсеңме? Әйе. Мин белмим. Шундыр сен әйтим. Килен. Киленме? Йөрмә аптырап килен. Йөрмә аптырап килен. Булышырга килен дип уйлыйм мин. Ул бит андан сәр юам дигәни. Әйе. ял итеп ята килен. Ау кирсинче ял дип ята икән. Булышмыйды. Ярар. Булды инде. Менә анда килен булма. Ярар. Пустой гай не прикладывается. Байбулат, ничәгә бәялисең син татар җырлары турында белемнәреңне? Татар җырлары, үземнең белемнәрне менә. Ну, инде. Йо, мин булай җырлар күп беләм. Белмәдең әле берсен белдең. Менә мәсәлән бер ток-шоуларны син телевизордан карасың икән, утырасың. Менә шундый сүз бит инде ул, менә шундый. Үзең килеп баскач белми. Поле чудес та шикелле. Әйе. Шулай бит инде ул дип. Шулай икән ул җәмәгать. Мин ничек беләмсең? Син беләсең, син беләсеңме, мантык әйтә. Интуиция, женская интуиция дигәне бар. Ярап, булды бугай инде. Саулашабыз. Саулыгыз, саулык торыгыз.